Узган шимбәдә чаңгы спортына битараф булмаучылар Яңа шәһәрнең урман буена сезон ашу чарасына җыелды. Урман аланы чаңгы юлларында берничә буын спортчы тәрбияләгән. Әлеге спорт турын яратучылар өчен зәйдә шартлар елдан-ел яхшыра бара. Я сегодня хочу пожелать вам всем крепкого здоровья, скользкой лыжни, быстрой и хорошего настроения. Тантаналы шартларда актив зәйлеләргә ГТО хәрби спорт комплексының алтын билгеләре тапшырылды. Активлыгы өчен бүләк алуда чаңгы спорты ветераны Анатолий Юров та бар иде. 82 яшьтә булуына карамастан, ул кышның бер көнен дә чаңгысыз уздырмый. До такой степени привык к лыжам. Летом скучно становится. Вот. Как только выпадает снег, так становлюсь на лыжи каждый год. Вот в этом году 75 лет, как я открываю зимний сезон. Вот так тренируюсь потихонечку, всю зиму хожу. Как погода хорошая, не морозная, выхожу на лыжи. Беренче булып стартка мәктәп укучылары басты, алар эстафетаны өлкәннәргә тапшырды. Спорт бәйрәме өчен һава торышы да уңай торды бу көнне. Барлык теләүчеләр өчен аерым мәйданчыкта ГТО нормативларын тапшыру мөмкинлеге булды. Кичкенә зәйлеләр өчен кышкы карусель уен программасы оештырылды. Урман аланына килүче һәркемнең кәефе күтәренке, җиңүгә омтылышы көчле икәнлеге күренде. Аделя Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.